Pakistanның tөньягындагы Бану шәһәрендә иминлек көчләренә булган һөҗүмдә кимендә 4 кеше яраланды. Полиция хәбәр итүенчә, шартлаткыч мотоциклга куелган булган. Шәһәрдә көч куллану дәвам иткән Төньяк Вазиристаннан качкан йөзләгән мең кеше яши. Анда июнь уртасыннан бирле Талибанга каршы чара бара. Afg'oniston bugun madaniy korni sartarasi. Кабулда ватандашлар җәмгыятьләре эшләрен килүче Әфган үзәге 14 июнь узган сайлаудан соң кемнең җиңгәнен хәл итә алмаган ике намзәтне килешүгә ирешергә чакырды. Үзәк вәкилләре сайлауда хәрәмләшүләр булу ихтималын тикшерергә кушты. Башта игълан ителгән нәтиҗәләр сайлауда Әшрәф Ганиның җиңүен күрсәтте, әмма аның көндәше Абдулла бу нәтиҗәне танудан баш тартты. Poštovani predsjedniče Republike, Сербиядә хөкүмәттән бәйсез берничә оешма Белградтагы президент хакимияте бинасы каршында урам җыены уздырды. Активистлар Сербия хөкүмәтенең 11 июль 95 елда үтерелгән 8 меңләп мөселман ир-егетен искә алу көнен матәм көне дип игълан итүен таләп итте. Шулай ук алар Сребреница геноцидын инкар итүчеләрне җәзага тартырга чакырды. 8 июль кичендә Казанда 2 республика күләм ифтар мәҗлесе оештырылды. Казан арена футбол стадионына 3 меңләп мөселман килгән иде дип хәбәр ителә. Казанда мондый зур ифтар 2нче мәртәбә уздырылды. Беренчесе 2011 елда булган иде.